Хэллоуин урнына собан туя, бургер урнына бәрәңге. Татар егеті Нәқип сугыштан соң Канадаға килеп элеккәч тормышын өр-яңадан, ләкин татар авылындагыча башлап җибәрә. Хатыны Джоаннага да җаным дип эндәшә башлый. Аляскар Камал театры тамашачысына шундый иштәлектәге премьера әзерләгән. Әсәрнең авторы Сөмбел Гафарова, режиссер Фәрит Бикчәнтәев. Килмешәк спектаклендә нибары 7 артист катнаша. Премьера иртәгә театрның кече сәхнәсендә күрсәтеләчәк. Бүген аны журналистларга тәкъдим иттеләр. Бу әсәрдә барысы да бар инде. Мәхәббәт, сагыш, ир белән хатын мөнәсәбәтләре. Менә шундый үзенчәлекле әсәрдә без уйныйбыз. Үземнең партнерым белән, Радик Бариев белән. Чөнки беләсезме, бу әсәр безнең өчен катлаулырак булды. Монда без шул ук вакытта олы яшьтәге 70 яшьлек картларны уйныйбыз һәм шул ук сәхнәдә бер кая китмичә яшьләрне уйнарга тиешбез.